Республиканың Урал-Аръягы райондарында урман яңгыдары буенча хәл бүгенгә нинди? Хавымхагып, эфирда интервью тапшырыбыз студияда Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча идаралыгы җитәкчесе ярдәмчесе Ленар Вахитов. Хавымхагып. Хәерле көн. Шулай итеп, Урал-Аръягы райондарында гомумән республикала дип әйтик, урман янгыннары буенча хәл нинди? Көньяк якларында бик кенә күп безнең янгыннар теркәлә. Моның сәбәпләре бик күп кенә инде. Аларны комплекста карарга кирәк. Бүгенге көндә ул районнарда, көньяк районнарда күптән бирле инде яңгырлар яумады. Үлән, агачлар бик коры. Шуңа күрә алар порох сыман янарга мөмкиннәр. Шуннан соң инде бик җилле булып тора. Бу җил инде безнең мәйданнарны, площадьны күбәйтә. Шул сәбәпле инде бүгенге көнгә 316 янгын теркәлде урманнарда. Теге ел белән чагыштырсак, бу 190 янгынга күбрәк. Димәк, 390 янгын кайсы районнарда? Кайсы районнарда дип әйтәбез? 316 янгын. 316 янгын. 190 янгынга күбрәк. Күпчелек янгыннар инде ул көньякта. Кичәге көнне генә карасак, кичәге суткада 6 янгын теркәлде. Бу инде Белорет районында 2 янгын, Баймак, Ушалы, Дуван районында, Зилай районында. Шуңа күрә бер көн эчендә генә 6 янгын, бу бик инде авыр хәл. Аннан соң көньяк районнарны алсак, алар күпчелек таулы яклы. Тауларда безнең йөрергә юллар да юк күпчелек урында. Шуңа күрә монда инде зур техниканы, авыр техниканы тиз генә илтеп, ут сөндерүчеләрне тиз генә илтү вакытны ала. Шуңа күрә вакытны алгач, аларның мәйданнары бик тиз арта. Димәк, техниканы куллану бик авырга төшә, катмарлырак. Бик авыр. Шулай да нинди көстәр кулланыла бу янгыннарны сөндерүдә? Утларны сөндерү буенча, янгыннар сөндерү буенча республикада БТП-РЧС көчләре куйланган. Бу көчләр куллана бөтенесе дә, техника, шуннан соң инде бик зур гына ярдәм итә безгә волонтерлар, битараф булмаган гражданнар. Алар инде минерализованный полоса эшләнгән җирләрдә подкарауливание эшләйләр. Ут инде минерализованный полоса аша чыкмасын өчен. Бына социаль селтәрдә, интернетта гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләренең менә гаепләүләр дә булды, чөнки улар яңа хәле бу ут хөндерүдә бик катнашып бармайдылар. Бына шундый гаепләүләргә һез нимә дип җавап бирергә? Өйдә генә утырып диванда бик сөйләүнең җайлы инде. Шуңа күрә ут сөндерүчеләр дә, бөтен көчләр дә алар бергәләп, шулай ук битараф булмаган гражданнар, алар күпчелек авыл кешеләре, аларның белән бергә бу ут сөндерү әле бара. Шуңа күрә безнең әле төп задача диек, бу янгыннарны сөндерү, авылларга бу утлар күчмәсен өчен. Шуңа күрә сөндерү бар әле көндә. Гомумән әйтергә кирәк, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һеҙҙең ведомство тарафынан гына ут һүндерергә тейеш түгел. Бында зур шундай республиканың барлык көстәре файдаланыла дип әйтергә мөмкин. Шулай бөтен республиканың БТП-РЧС көче монда куллана. Һәм әйтергә кирәк, тагыла шәхси компанияларда, көньяктагы байтак кына эш урындары булдырылган тау байыктыру компаниялар һәм башка зур эре компанияларда ут һүндерүдә катнаша. Шулай бит. Янгын сөндерү машиналарга түгел, монда шундый бульдозерлар, тракторлар, кемдер су китерә. Шуңа күрә монда зур техника, шулай бөтенесе дә куллана. Һәрберсенең үзенең задачасы, һәрберсе үзенекен үтәй. Һәм бына апрель айынан республикала урман янгыннары хәвефе буенча гадәттән тыш хәл тәртибе индерелгән. Ягъни апрельдән урманга инү тыела безнең республикала. Бына ошондый куркыныс гадәттән тыш хәл килеп тууыры, димәк, күз ала була ине алдан ук. Бу ел бит инде безнең җәй коры килә дип әйтелгән иде. Шуңа күрә уже 28 апрельдән урманнарга керү тыелган иде. Әмма инде монда инде профилактика эше дә, статистиканы алсак, һәрбер янгын буенча тикшерү эше алып барыла. Буларны тикшерү буенча һәрберсенең сәбәбе ачыла. Статистиканы алсак, 38% ут белән саксыз эш итү аркасында килеп чыккан. Ягъни усак яккандар кемдер ялыккан сакта. Калдырган 35% килеп чыккан яшеннән, коры яшеннән. Бу инде табигать күренеше дип әйтәйек. Аннан соң 5% поджогта күренә.
Димәк, шулай да уттырту бар сорактары. Бар. Буның буенча әлеге вакытта тикшеренү алып барылалар. Тикшерү алып барыла, ачыкланган вакытлар буенча җинаять эшләре ачылуы көтелә. Бына быел урман янгындары үткән ел менән сагыштырганда күбрәк һәм хатта майдандары ла күбрәк, шулай бит. Үткән елда шулай ук республикала зур урман янгындары булды. Бына үткән ел һәм быелгы хаталарны кабат карап, ниндидер киләсәккә яңнан план төзү кирәктер, шулай бит. Килешәһегезме? Килешәм. Алсак инде менә Бөрьян районының иң күп янгын Бөрьян районында бүгенге быелны. Быел да шулай ук. Бу инде шут белән алсак. Майданы буенча алсак инде иң зур янгыннар безнең әле Хайбулла районында. Шуңа күрә һәрбер янгын ул үзенчәлекле, индивидуаль дип әйтәйек. Шуңа күрә аларның һәрберсенә үзенә подход кирәк. Монда инде техниканың да төзелешлектәре, кешеләрнең, янгын сөндерүчеләрнең дә шуңа күрә техниканың төзек һәм әзер булуы, кешеләрнең шуңа күрә һәрберсеннән анализ үткәрелеп, алдыганга эш алып барыла. Бына кешеләрнең тинек әлеге вакытта бик күп ирекмәннәр дияле битәбез һәм улар күптәр битараф калмаган яшьтәребез урман янгындарын хөндерергә ынтыла, әмма ул бит ябай гына эш түгел, ул ниндидер әзерлекле булуы таләп ителә. Бына кем ирекмән була ала һәм ничек ирекмән булырга, ничек әзерләнергә? Битараф булмаган гражданнар бик ярдәм күрсәтәләр, алар волонтерлар. Алдагы вакытта инде шәк кенә проблемалар булган инде, организация буенча әлеге вакытта алар организованы дип әйтәйек, һәрберсе Улар өйрәтелгән? Һәрберсе белән инструктаж үткәрелә. Аларны бит инде аңларга кирәк, ут эшенә кертеп беркем дә җибәрмәй. Аның эчендә үк сүндерергә ут шундый әйбер, ул артыннан килеп тә эләгергә мөмкин. Шуңа күрә алар күпчелек инде подкарауливание белән Күзәтүдә димәк. Ярдәм итәләр. Шуннан соң инде хатын-кызлар да бар, алар инде ашарга әзерләйләр, шундый ярдәм күрсәтәләр. Әйтергә кирәк, 18 яшьтән башлап 55 яшькә таза булган кешеләр, битараф булмаган кешеләр волонтер булырга мөмкин. Һәм уларда әлбәттә һеҙҙең хеҙмәткәрҙәр махсус өйрәтә, кәңәштәр бирә, нисек әҙерләнергә, нисек киенеп инструктаж алып барыла. Һәм халыҡты борсоған һорауҙарҙың тағы ла берәүһе, ул да булһа, бына Хайбулала янгын һүндереү бик ҡатмарлыға, ҡыйынға төшә тинегеҙ, сөнки таулы урын, урман, һыу ташыуы, техника яҡын килеүе ҡыйыныраҡ. Һәм халыҡты бер һорау борсой, ни өсөн бөгөн авиация ҡулланылмай? Дөрөс, безнең инде әле менә 25 янгын контролдә тотыла. Бу 25 янгын бөтөнлөсө дә түбән янгын, астан бара инде. Өскө янгыннар әле күчерелмәгән, шуңа күрә аларны күчермәскә кирәк. Авиация инде ул куллана, өскө янгын булса гына верховой пожар дип атала. Шуңа күрә ул күчсә инде аның күчүе дә, распространениесе дә бик тиз. Шуңа күрә авиация күләмнәре, эшләре, вертолетлар, самолетлар алар планлаштырылган. Кирәк булса инде самолетны алайык B-200, аның су алырга урыны да үзәкләштерелгән. Улар әзер тора тимәк. Әзер торалар. Әмма шулай да бындай кимәлгә утта еткермәскә кирәк. Шуңа күрә өскө янгынга күчермәскә кирәк. Андай булмас дип уйлыйбыз. Әйтәсем килә инде, өстән, конечно, су агып торса, яңгыр урынына ул, конечно, әйбәт, но бөтен җирдә аны кулланып булмай. Шуңа күрә таулы урын булса да, бик авыр булса да инде әле җирдән генә, астан гына ул сүндерелә. Һәм бына һава торышы әлеге вакытта бик эҫе һәм ҡоро тора. Күҙаллауҙар буйынса ла бер нисә көн шулай буласаҡ, әммә бына беҙҙе алда тағы ла көҙ көтә әле. Япраҡ ҡойолған саҡ һәм бына көҙгә ниндәй күҙаллауҙар? Алдағы көннәрҙә әле дә эссе көннәр җыйыла. Көтөлә, шуңа күрә инде безгә гражданларға әйтәсем килә, урманнарға кермәскә, ҡағиҙәләрне бозмаҫҡа дип. Көзгө ваҡытны алырға инде әле Башгидромет информация әле бирмәде, нинди булыр дип. Шуңа күрә безнең төп задача әле бу янгыннарны сүндерү. Шулай ҙа көҙгөлөккә лә был тәртип һаҡланалар моғайын, яңғынға ҡаршы. Тапшырыуыбыҙҙың аҙағында бына тамашасыларға ниндәй теләктәр еткерәшегеҙ? Күҙ ҡолаҡ булығыҙ, үзегеҙне саҡлағыҙ, урманнарға кермәгеҙ, балаларны үзегеҙне
гел карап торып, кагыйдәләрне бузмагыз. Шулай да капыл гына шаһит булган сакта урман янгынына кайда хәбәр итәргә мөмкин? Номерлары аның бик җайлы 01 101 112 номерларына шалтыратырга мөмкин. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Ысынлап та республикала тиз арала урман янгыннарын бастырырга һәм гомумән унтты һүндерергә булһын дигән теләктәбез. Амин, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча идаралыгы итәкчесе ярдәмчесе Ленар Вахитов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.